Симбирдәге беренче мәчетне 19 гасырда фабрикант Акшуриннар салдыра. Еллар дәвамында шәһәр үсә, халык саны арта. Бу тирәдә татарлар күп яшәгәнлектән, алар бер генә мәчеткә сыймый башлый. Икенче мәчет төзү ул чакта көн үзәк мәсьәләгә әйләнә. Симбир мөселманнары Оренбург диния нәзарәтеннән дә хуплау табалар. Шулай итеп, моннан 100 ел элек Симбирдә икенче мәчет манарасы күтәрелә. 1930 елны мәчетне ябалар. Склад ясыйлар, клуб ясыйлар, нәрсәгеннән булып бетермим монда. Альхамдулилlah, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, моны мәрхүм Шәфкать хәзрәт инде тырышлыгы белән, Ельцинның указы белән теге Аллаһка шөкер мәчетне безнең катаралар. Әкертеңне Шәфкать хәзрәт моны 2016 елны мәчетне ачалар. Еллар дәвамында төрле хуҗалар карамагында булып ташланды хәлгә килгән тарихи мәчет, ул чактагы имам, бүген инде мәрхүм Шәүкәт хәзрәт Гыймаддинов тырышлыгы белән 2014 елда мөселманнарга кайтарып бирелә. Мин әле 15-16 яшендә булган вакытымны хәтерлимен. Бу төштә моны клуб иде, моны бу безнең сәхнәбез, монда концертлар, татар концертлары да була иде. Моны хәзер шундый хәлгә моны килдек. Сүздә юк, ул чакта мәчетне кайтару, аны рәсмиләштерү һәм төзекләндерү өчен Шәүкәт хәзрәт күп көч куйды, байтак сәламәтлегендә җуйды. Килдек монда, шул мәчетне бастырсак икән, ачса икән. Син дә монда якын гына инде. Туганнарың күп, север татары үзең, бөтенесен беләсең. Мәтәм шуны алып бастырып ибәрсәк, нәрсә булыр икән дип кинәтем дә үзенә. Альхамдулиллах, Аллаһ Тәгаләнең әмере буенча басты. Но шундый периодлары да булды, качан ясаган вакытында ширик уртасына баскан идек. Крышасы ачык. Шунда ничексез без җитәрбез ди, ничек нәрсә булыр ди. Шәүкәт хәзрәт мәтәм переживать итмә. Үземчә инде үзенә поддержка бирергә, потому что анарда да поддержка булмаса инде кемдә булыр поддержка булырга тиеш. Өлкән мөфтие ышанып тапшырган изге эшкә Шәүкәт хәзрәт чын күңелдән алына. Кешеләрен дә таба акча ягында юллый. Мәтием әлхәмдулилlah урыны җәннәттә булсын иншалла. Шәүкәт хәзрәт бик каты шул мәчетне ярата иде. Бөтен калбы белән машалла, әлхәмдулилlah шул мәчетне төзеде һәм дә бөтен намазларга монда йөрде, һәм дә шулай да халык өчен кайгырта иде. Ни өчен халык килми намазларга? Birinci günden subhanallah iki kişi kile idi namazga. Hem de dua sıraydı Allah Teala'nın ya Rabbi şu mescid dolu olsaydı elhamdülillah bugün günde kirabis maşallah bu mescidler dolu. Şevket Hazret'nin tilegi kabul buldu. Bugün mescidke halk köplep yeri. Mescid küp kırılı eşçenlik alıp bara interaktif muzey da uyuşturganlar. Her türlü meclis nikahlar uzduralar. Bağlardan teşribimiz, bağlardan munda лагерьләрдә уздырабыз. Безнең Аллаһка шөкер атна саен укытылабыз. Хәй татар телендә Аллаһка шөкер бу сентябрьдән укытырга башлыйбыз Аллаһка шөкер. Симбирдә Акшуриннар салдырган беренче мәчеттә магъҗиза белән генә безнең көннәргә кадәр сакланып калган булса да, ул әле һаман да хуҗаларына кайтарылмаган. 90-нчы елларда перестройкалар вакытларында приватизацияларда дөрес булмаган хәлләр бар. Шунардан иншалла алар белән дә заниматлар батыр егетләребез иншалла аны да кайтарабыз иншалла. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Бүдәрисов, Яңа Гасыр каналы.